Эшләдек. Иң озак эшләгәне без булдык инде. Чынлап та Лилия иртән башын тыгадыр иде, ишектән Лилия, Лилия акыра башлый. Потому что дару кирәк. Нәрсәдер чәй алып кайтырга кирәк, сөт алып кайтырга кирәк. Лилия чыгып җөгерә. Шуннан иң озак эшләгән кеше безнең ул булды. Менә мин үземнең историямдә Әлфия Авзалова белән эшләгәндә шулай халык йөри торган иде. И Әхәт абыйга. Нефтекамскида 10 көн авылны эшләп бетердек. Шуннан килсен 19 концерт городта, шәһәрдә 19. 19 концертта Каменның гостиницасыннан Нефтяник дворцына чаклы чират тора, билет эзләйләр. Әхәт абый тавыш бетте, бетте, кайтабыз дип. Менә шундый кеше белән эшләргә туры килде. Аның аркасында без бөтен дөньяларны гиздек, Урта Азияләрне һәм без инде шуның аркасында халыкка күрендек. Кеше күп йөрүлектән без инде ул бер вакытта да Үзеннән түбән артистлар җыймады. Миңа ди, миңа көчле артистлар кирәк. Мин сәхнәне күтәргәннән соң төшермәсеннәр дип, ул гел көчле артистлар җыя торган иде. Шундый ярдәмчел. Менә без бик бәхетлебез аның белән эшләвебезгә. Пенсиягә чыккач та безнең белән эшләде. Бик озак итеп эшләдек, озак көннәренә чаклы. Ә инде тагы бер генә кызыгын сөйләйм дә, әзрәк инде искә алайык көлешеп. Бу инде Әхәт абый әйтә, Халит Лилия иртәгә рынокка барыйк әле, центральный рынокка ди. Затны килеп алдык, ул бантиклар микән, эшләпәләрдән, костюмнардан бит инде. Рынокның алдына барып туктадык. Шуннан керсен хәзер ул вакытта машиналар юк чак, урамда бер машина, кызыл пятерка белән. Шуннан төште дә, Әхәт абый төште дә, кайтып таянды да, продаю машину дип кычкыра хәзер инде. Продаю машину дип. Инде бар да киләләр, йөгерәләр. Шуннан керсен бераз кычкырды, кычкырды да бу халык җыелганчы әрмәннәрне күреп калды тегендә әрмәннәр бит инде. Шуннан керсен кычкырды да. Продаю машину. 25 прошу за 15 отдам диде.